Хөрмәтле телевизор караучылар, Соба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез һәм зәңгәр экраннар каршына якынрак Вагызова Рамиля Нуретдин кызын дәшәбез. Байлар сабасында яшәүче кадерле әниебез Вагызова Рамиля Нуретдин кызы 20 августта туган көнен 60 яшьлек юбилейын билгеләде. Шушы истәлекле бәйрәме уңайнан аңа ихлас җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә дип яза юбилярның балалары. Әниебез эшчән, өлгер, җитешмәгән җире юк, аш-суга бик оста. Гомеренең 25 елын пекарняда намус белән хезмәт куйды. Әле терлекчелек тармагында сыер сауда да эшләп алды. Бүгенге көндә исә эшен аш-су җәмгыятендә дәвам итә. Кабат ипи пешерүдә. Кайдагы да эшләсә дә ихтирам казанды, хезмәтен дә улы җаваплылык белән башкара. Әтиебез Мөниб белән инде менә 40 ел бик матур үрнәк гомер юлы узалар. Кадерле әниебез, сине чын күңелебездән юбилеең белән тәбриклибез. Без бүген синең акыллы, төпле киңәшләреңә таянып яши алуыбыз белән бик бәхетле. Син безнең таяныч та, ышаныч та, үзеңә иң күркәм сыйфатларны гына туплагансың. Сабырлыгың, кешелеклелегең белән үрнәк син. Әтиебез белән без балаларыгызны яратып һәм кадерләп үстердегез, яхшы тәрбия бирдегез, тормыш серләренә өйрәттегез, белем алырга ярдәм иттегез, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Оныкларыгыз өчен дә üzülеп торасыз, алар да сезне бик ярата. Әни, бәйрәм көнеңдә олы рәхмәтләребезне кабул итеп ал. Сиңа ныклы сәламәтлек, әти белән тигез, бәхетле гомер, шатлык, куанычлы җитеш тормыш телибез. Киләчәктә дә бергә тату булып, бер-беребезнең рәхәтен күреп, әтиебез белән бер-беребезгә терәк, кирәк булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Без балаларыңның игелеген, оныкларыңның рәхәтен тоеп гомер ит. Һәр көнең матур, тыныч булсын, һәр эшеңдә уңышлар узата барсын. Без сине бик яратабыз. Рәхмәт сиңа булганың өчен, әниебез. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Сиңа рәхмәт сүзен, әниебез, әйтәсе без килә туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен. Син яшь әле әнкәй, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй, һәр вакытта бул үз кешеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Яшә әле әни, 100-гә кадәр, шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әтиебез Мөниб, балаларың, кияү, киленең, оныкларың, бу теләкләргә кодагыйларың да кушыла дип нокта куела. Әлбәттә, Соба дулкыннары телевидениесенең иҗат төркеме сезне чын күңелдән юбилеегыз белән тәбрикли һәм балаларыгыздан, якыннарыгыздан музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Исәннәрмесез? Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни, яннарыма дигән җан. Утыр әле әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйләни, сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма,
Бір бошатым әлі көңіліні Сен янымда болған шақта миңа Шундай рәхәт, шундай көңілі Куларыңны куларым алайым Тойым әлі сенің жылыңны Башқайымны инәріңе қойып Тыңлайым әні мұңлы жырыңны Куларыңны куларым алайым Тойым әлі сенің жылыңны Башқайымны инәріңе қойып Тыңлайым әні мұңлы жырыңны Утыр янарыма Сузый әлі мұңлы күйләрне Рәхәтләнеп икәү жырлыйк әле Читкә куеп барлык эшләрне Куларыңны куларым алайым Тойым әлі синең жылыңны Башкайымны инәреңә куеп Тыңлайым әни мұңлы жырыңны Куларыңны куларым алайым Тойым әлі сенің жылыңны Башқайымны инәріңе қойып Тыңлайым әни мұңлы жырыңны Башқайымны инәріңе қойып Тыңлайым әни мұңлы жырыңны Тыңлайым әлі мұңлы жарыңны